Бу Түбән Кәминкә авылы яшьләре. КВНда беренче ел гына уйнамыйлар. Араларында кем генә юк. Нефтчеләрдә, студентларда, авыл җирлеге башлыгыда ир белән хатын мөнәсәбәте, табибларга чират, һәр нәрсәгә юмор белән карарга кирәк ди. Шаян һәм тапкыр егет-кызлар. 3 ел катнашабыз. Безнең командада библиотекада эшләүчеләр дә бар, клубта эшләүчеләр дә бар, больницада эшләүчеләр дә бар, мәктәптә эшләүчеләр дә бар. Ылысыда дигән кебек, яшидә дигән кебек, тормыштан да килеп чыга шуткалар. Хатын белән талаштым дигәнең ничек бетте? Тезләнеп яныма килде. Кит таяннан, нәрсә ди? Чык каравстан. Мин тынычландым диде. Не могли дверь поставить по стандарту. А может, это просто кто-то слишком много ест? Бу Ивашкина авыл җирлеге командасы Шаяннар һәм тапкырлар клубында 3нче елын чыгыш ясыйлар. Авыл тормышы кызык, мәзәкләр үзеннән-үзе килеп чыга ди алар. Шул утырганда шул ук вакытта ук ничектер берсе әйтә, берсе подхватить итә дигән шикелле, менә инде шундан шул теге килдермешләр чыгалар инде алар. КВН уйннары фестивален моннан 3 ел элек оештыралар. Шул вакыт эчендә район мәдәният йорты сәхнәсендә йөзләгән мәзәк туган. Быел финалга 10 команда чыккан. Бу 100дән артык катнашучы дигән сүз. Иң дип табылган командага район башлыгының кубогын тапшырачаклар. Бездә иң шаян халык яши ди Ширмешәнлеләр. Моны әзрәк менә шушы яшьләрне көндәлек менә бу эштән әзрәк алып китеп, әзрәк менә шушы юмор аша, көлке аша менә без аларны инде шулай берләштерәбез. Начальник яныңда. Бәркәтә авыл яшьләре командасын быел көлке вирус дип атаганнар. Илдә барган хәлләрдән читтә калып булмый ди иң өлкән уенчы. Менә бүген сәхнәдә уйнаган bütün нәрсәләребез дә авылыбыздан алынган. Без бер вакытта да вакыйгаларны читтән эзләмибез. Без үзебезнең авыл ичендә кайныйбыз. Район башлыгы кубогына Бәркәтә авыл яшьләре лаек булды. Алар әйдә шаяр дип аталган республика күләм уенда катнашачак. Ширмешәннән Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.